Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Эфирда имамның сыйрык тапшыруы. Хазыр ТВда сезнең яраткан тапшырулардан берсе, чөнки сездән килгән сорауларга, сезне борчыган, кызыксындырган сорауларга без шушы студияда хәзрәтләребез белән, имамнарыбыз белән, мөхтәсибләребез белән, экспертларыбыз белән җавап табабыз. Инде сорауларыгыз күп килә, ләкин әле калган сорауларыгыз булса, аларны әлбәттә шушы адресларга юллый аласыз. Ул безнең электрон адресыбыз uznaym@huzur.ru дип атала. Әлбәттә, шунда килгән сорауларны карап, барлап, барысын да түкми, чәчми, шушы студияга алып килеп җиткәзеп, хәзрәтләребезгә бирергә тырышабыз. Инде хәзрәтләребез дигәннән, менә озак та үтмәде, Аллаһ Тәгалә насыйп итте тагын сезнең белән шашыр хәзрәт. Менә күреп торасыз, бүген безнең ерак юлларны якын итеп килүче Балташ районыннан, безнең данлыклы Балташ районыннан килүче хәзрәтебез, анда Үзәк мәчетенең имам хатибы Равил хәзрәт Бикбаев. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи. Инде сезнең анда мәдрәсәгә аерым бина төзелгән иде, ул инде эшләп китте битме хәзрәт, или ничегрәк? Аллаһка шөкер, Аллаһның рәхмәте белән 15 елда төзелеп, хәзер инде мәгърифәт мәркәзе буларак инде музей, мәктәпкә чыгыштагы балалар мәдрәсә белән күп кырлы, киң кырлы хезмәт башкара, Аллаһка шөкер. Кемнәр инде теге Балташка кадәр бара алмыйм, менә хәзрәтне монда күрү мөмкинлеге, бәхете бар. Кемнәр инде Балташка үтеп китә алар, нитеп китә алар. Әлбәттә, керегез хәзрәт белән теге турыдан-туры имамның сырык әле дип кирип сорау бирә аласыз иншалла. Ләкин без сездән килгән сораулар буенча дәвам итәбез. Хәзрәт, менә турыдан-тур бу сорауларга кирип киткәнче, сез исегездә булса, без узган бер тапшыруда сөйләшә башлаган балалар турында. Монда да бар ул балалар тугач нәрсә эшләргә кирәк дигән сораулар. Аңа иншалла җитербез вакыт калса. Әмма сез бик югары теманы күтәрдегез. Балаларга ахират турында сөйләү, балаларга үлем турында сөйләү дип әйтик инде. Ялгышмасам, сорау әле яңгырый иде, ничектер үзегез үк әйттегез аны, менә балалар вафат булган әти-әниләре килеп, әти кайчан кайта дип сорау бирелде, һәм сез менә киңәш бирә башлаган. Шуңа кайтыйк әле кабаттан, авыр булмаса, шулай ук менә ничә яшьтә балага ахират турында сөйли башларга ярый, беренчедән нимә, ничек сөйләргә һәм кем сөйләргә тиеш. Мәсәлән, әти-әнидән сорыйлар икән, әти-әнинең гыйлеме юк икән, ул бит аңа ничектер булса аңлатырга тиеш, дөрес итеп. Бу очракта ул гыйлем булмаса алып барырга тиешме аны имамга, әллә инде үзе әзер булырга тиешме? Әйдәгез, ничектер шуның турында бераз гына аңлатсак иде. Бисмиллаһ, алхамдулиллаһ, вассалату вассаламу ала расулиллаһ. Рабби шрах ли садри ва яссир ли амри ваhlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Амин. Инде чыннан балалар тәрбиясе, балаларга сөйләү, мәсәлән, өлкәннәргә сөйләү белән аерылып тора. Һәм әлбәттә баланың аның үзенең яше бар, һәм әлбәттә бала ул үзе сорау бирә. Безнең танылган мәгърифәтчебез, муфтиебез Риза хәзрәт Фәхретдин иң төп бала тәрбиясендә иң төп кагыйдәне бирә. Ул нәрсә? Баланы ялганламаска. Асылда бала ул дөрес. Һәм баланың күңеленә Аллаһ тарафыннан салынган әти-әни дөрес. Шуңа бала әти-әни нәрсә эшли, шуны кабатлый. Хәтта балага аңа менә булай эшләргә тиеш дип төшендерүне ихтияҗы юк. Бала аны инде дөрес дип кабул итә. Бу Аллаһ тарафыннан салынган аның фитраты. Шуңа күрә дә әти-әни балага иң төп, иң беренче әйбер дәрес ул да булса, аны алдаларга өйрәтмәү. Ничек алдаларга өйрәтәбез инде? Ишекне шакыйлар. Анда директор килгән, или кемдер килгән, һәм балага әйтәбез инде. Әти юк. Әти юк. Бит инде. Без бит инде теге бала бит инде моны күрә бит инде. Ягъни бала шулай ялганларга өйрәнә. Һәм дә шул ук вакытта бала ялганларга өйрәнә кайчанда баланың көченнән җитмәгән эшне йөклисең. Мәсәлән, балага мәктәптә намаз укырга кушасың. Бала җитенсенә. Һәм инде ул мәҗбүр була сиңа әйтә, мин намаз укыйм. Ягъни ул әйтә алмый сиңа укымын, уялам дип. Бит инде. Шуңа баланы әлбәттә тәрбияләү ул өйдә без кушабыз. Бит инде, әмма ләкин көченә җитмәгән әйберне без аны кызыктыру юл белән җәлеп итәбез, әмма ләкин аны мәҗбүр итеп киләсе аны ялганларга китәргә җәлеп итәргә мөмкинбез. Шуңа күрә бала үз вакытында сорау бирә. Менә ул 3 яшьтә сорау бирә, 4 яшьтә, 5 яшьтә, бит инде. Менә шушы вакытта балага аны аңлату теге мәгълүмат буларак бирәбез. Әлбәттә,
балага мәсәлән 5-6 яшьтә берәү безгә теге бала шөгыльләнгәндә, мәчет лагерь китәргәндә берәү әти килде дә җәһәннәм турында сөйләгән аңгаямы дип теге. Җәһәннәм безгә сөйләр кирәк. Балага кирәк түгел. Шундай баланың табигаты бит инде ул аңа бирелә мәхәббәт аша ярату белән. Гел мисал китерәм үземнең икенче кызымны. Ул бал кызашында бит инде әти яратам, гел әти яраталар бит инде. Шуннан көн азагы кижитте, уенчыклар таралган, уенчыклар кирәк, кызыма әйтәм, кызым әйтәм, уенчыгын җитер куя әле. Юк җитәрмәм ди. Ну, мәсәлән, хәйләкәр бар иде миндә. Кызым әйтәм, син мине яратасыңмы? Әти син яратам ди. Кызым әйтәм, җитер куя әле. Яра. Барды, җитер куйды. Ярты ел үтте, кызым үсте. Нәкъ шундый хәл, уенчыклар җитер кирәк. Кызым әйтәм, уенчыгын җитер куя әле. Юк иштермим ди. Шуннан кызым әйтәм, син мине яратасыңмы? Карады, юк яратмыйм ди. Ягъни без зурлар яратабыз дибез. Теңгә маңа син яратам дип әйтәбез, шулаймы? Ул буш сүз. Бала каршында ярату, ул буйсыну. Бала каршында ярату, син миңа кирәк дигән аңлату. Шуңа балага менә бу вакытта инде ярату аша бирү һәм дә балага нәрсәне сөйләгәндә Аллаһ Тәгалә моны ярата, Аллаһ Тәгалә моны яратмый. Шу җиде. Балага бу әйбер харам, бу гынах эш дип, бу әле бала инде 7 яшьтән соң, инде 10 яшьтә монда инде киңрәк аңлатабыз. Бит инде, әмма ләкин 7 яшькә хәлек бу Аллаһ Тәгалә моны ярата, Аллаһ Тәгалә моны яратмый. Пәйгамбәр алейһиссалату вассалам шулай эшләгән, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям яратмаган. Әйме, менә шушы менән балага инде аңлату җитә. Һәм әлбәттә инде ахират турында килгәндә, әлбәттә сорау биргәндә менә кыямәт көне нәрсә була, җәннәт, җәһәннәм нәрсә була бит инде, аны әлбәттә баланың соравына карап, әкренләп аны әйтергә кирәк. Һәм дә инде шушы ахират турында әйткәндә. Һәм кабатлап әйтәм, баланы куркыту юлдан түгел. Баланы мәгълүмат буларак без аны әкренләп ахиратны да, барзахны да сорау туган вакыйгада без аны аңлатырга бурычлыбыз. Чөнки менә мин алдагы тапшыруда башлаган идем, шулай безне чакыралар. Мәктәпкә киләбез инде. Аңа кайчан чакыралар инде? Кайчан инде бер чепе була. Шулай чакыралар, мәктәптә урлый башлаганнар. Шуннан бу 7нче класслар, 6нче класслар тагы балалар чыктым, һәм шунда аларга кешенең кыяфәте турында телефон мисалын китереп инде, теге бу безнең веб-камера дип бит инде, бу безнең теге карта памяти, процессор, маса безнең инде микрофон, маса безнең инде теге громкоговоритель бит инде. Шул мисал китереп, һәм дә мисал китерде ахират турында. Менә кыямәт көндә аңлатып киттем, ахират турында сөйләдек. Шуннан соң кыямәт көндә без басабыз. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә әйтәчәк. Иптәш Бекбаев, да? 8 февраль көнне көндезге сәгать 10-да Габдуллинның курткасыннан акчаны урладыңмы? Менә шулай сорап бирәм. Мен әйтәм, юк инде, Раббым алмадым. Акланам, юк, мен юк, мен түгел. Шуны Аллаһ Тәгалә нишли? Авызны яба. Шуннан аякка сүз бирә. Син ишәдең? Мен Раббым килдем, раздевалкага кирдем. Кул әйтә Раббым, мен икенче куртка күтәреп кытырдым. Баш әйтә, мен иелдем, мине күрмәсеннәр өчен. Калак әйтә, ишеттем директор аяк тавышын. Башын идем, директор үтеп китте. Шусын сул кул әйтә, мен куртканы ачтым, оң кул әйтә, мен кирип кесенә акча алдым ди. Күрсәгез балаларның күзләрен. Алар саф. Алар белдер. Бала сорау бирә, бала карасым әйтә, менә мәктәп артында әйтәм, тәртипсезлек әйтәм, әнә теге кыру хотна шатта тәртипсез кыласым юк әйтәм. Аны симәк каршысызмы? Аны тәмәк таталармы? Юк ди, әйтәм нишләп? Ана камера тора битте. Менә әйтәм, без күзенәгез барысы камера. Һәм барысын җавап бирәбез. Менә шу сүздән соң бала үзгәрде. Шулай мәдрәсә укыган вакытта, монда 9-нчы бетерән мәктәп балалары бит инде. Шуннан шулай әйбер югала башлады. Беләбез бер баланы. Шикләнә шул бала, ләкин әйтеп булмый. Гаепләп булмый кешене. Шулай полиция чакырып булмый, чакырдан икән анда тагын зурга китә. Бит башта әле башта хәлдәр икән мәсьәләне. Шуннан кичке намаздан соң
яхшы вакыт сөйләдек, кыямәт көне җавап бирә турында, кеше хакы турында җавап бирдек, вакыт сөйләдек. Һәм бүлмәгә үзем бүлмәгә чакырттым бүтән баланы. Бишлегә укыганы бөтенесендә, һәм бөтенесе ант әйттердем. Гадил булсын өчен. Бөтенесе кирделәр, валлаһи мин алмадым дип ант әйтте. Шул малайга чират җиткәч, шуннан соң мин тагын туктаттым аны, энем әйтем, ашыкма. Син аңламыйдым, һәрбер сүз языла, җавап бирәсе бар. Кыямәткә җавап бирәсе тагын әзер бер 5 минут аңлаттым. Кыямәтнең җаваплыктын аңлаттым. Шуннан ул шәһәрдән килгән малай, урысча сөйләшә торган малай. Шуннан соң инде әйдәм әйтем, хәзер ант әйт. Хәзрәт, клянусь, я не брал ди. Юк, әйтәм. Валлаһи мин алмадым дип әйт. Хәзрәт ди, валлаһи не скажу, но клянусь не брал ди. Шуны ачыкланды. Ondan sonra anlattı, gaybini tanıdı. Elhamdülillah bu namazda tevfikle hidayet elhamdülillah diyecek. Evet, yani neyse doğrudan söz bara ahiretini anlatı gerek. Ahiretini biz bilmiyoruz iken, buna hazır Ramazan ayı şlaytında. Biz aytamiz, o razığı bala özü turur öyle. No, hazır min ana uyatmıyor iken, bala bitinde nersege ol bala bile orazanın bütün hikmeti, ol özün tıyarga ireni eti eni bulmaganda, ol aşıyla rahatlanıp. Lakin ул Аллаһка вәгъдә бирде. Мин ураза тутам дип. Onun ураза нәтиҗәсендә аны ахиреткә ышануы, Аллаһка ышануы хасил була. Һәм инде үскәч, улыгайгач, кашанда әти, ягъни баланың ярдәменә мохтаҗ, менә шул вакытта безгә кирәк була. Шуңа әлбәттә инде менә кичкенәдән балага Аллаһ Тәгаләнең барлыгы, балага ахиретнең барлыгы, дөньяның хакыйкате турында без аңлатырга бурычлыбыз. Әлбәттә әйткәнемчә, баланың bilimine, balanın soruğuna, balanın derecesine karab, hem balanı, mesela 7-12 yaş balanı korkutu yolu bilen değil, aynı kızıktır yolu bilen. Şimdi görüp turabız, her kişinin yaşına karab, mana Hazret aytdı, g'ilimine karab, onun kabul etü seletine karab, anlatırga kirek, Peygamber bize şol eşlegen bir türküm bilen ol. Mesela katlaularak söyleşken çünkü Allah'ın g'ilimleri kişilerek bulgan, kimden g'ilimleri azırak bulgan, yaki anlaw seret azırak bulgan, Allah bilir. Şol tilde söyleşken, yani bu bizge bar misal bulup tura. Lakin nişkine bulmasın, eğer de mümkünlük var iken anlatırga kirek degen söz. Biz indi devam etəbiz, hazır indi sizden kile birişken sorulara koşabız. Bizden Buxariləri şulay jeyip çıqqanlar indi, min xattalim uzğan bir tapşırıda biz əvliyeler tanış yaşkanik, hazır indi mene kim ol Mahdi dip sırağınlar? Ayya, Mahdi ol şoş bir yerdə məsələn ol şeyhlərdə məsələn evətində ayrıca ol көп 12-ci imam dip də kilə məsələn türlü rivayətlər kilə, onun haqqında көп legendalar kilə. Amma lakin indi ol şoş Dəccal çıqqaç qiyamət günü alından şoş müsəlmanlarını başlığı bulatırğan imam dip kilə. Amma lakin onun turunda көп xəbərlər, dürüst xəbərlər көп түгел дип әйтәбез әйбетендә. Һәм кызганыч, гасырлар дәвамында шундай менә үз-үзен Мәһди дип игълан итеп, менә без кыямәт көне җитте, менә мин Мәһди, менә мин бирештирәм дип әйбетендә. Шундай сүзләр әйтүчеләр күп әйбетендә. Шундай берәү миңа сорау бирде. Хәзрәт, без моны яшәп ятабыз инде Россиядә әйбетендә. Бәлкем тегендә инде Дәҗҗал килгән, Мәһди килгәндер инде, хәзер бәлкем дөнья барадыр инде. Шуннан да менә кыямәт көне алдындагы Кыямәт көне галәмәтләре темасы бу мин аңлатыйм фантастика. Кызык ул шунда дим. Кызыксына, тегесе Дәҗҗал, Әҗүҗ, Мәҗүҗ һәм башка ничек кызык була дип әйтәндә. Әмма Аллаһ Тәгалә бездән сорамый, син Дәҗҗалны күрдеңме дип. Аллаһ Тәгалә сорамый, синнән Мәһдине күрдеңме дип. Аллаһ Тәгалә сорамый, син Әҗүҗ, Мәҗүҗне күрдеңме дип. Аллаһ Тәгалә сорый, намаз укыдыңмы? Пәйгамбер алейһиссалату вассалам Дәҗҗал турында сөйләгәч, Kıyamet günü iң olы fitne. Сөйләгәч, аның bir көне bir yıl olacak. Дигәч, сахабалар дин сорап бирделәр. Без намазын чыгып укыйксың дип. Әйе, килде, яраны үзеп килгән, анышы бардан килгәндер әйбет инде. Ләкин аларның борчыган әйбер, я Расулуллах, димәк, bir yıl, bir көн, bir yıl хәллек узын дәвамы, димәк, кояш байымы, bir yıl буе кыйын булачак. Әйме? Demek kıyaş bilen arın namaz vaktinde kile bulmağa encik namaz okuyuz. Mene ağlarını buruşan mesele namaz buldu. Şuna da gazin kardeşlerimiz mene biz bu günde inti buruşan mesele bit şeytan bizge bir kaşında kilmi.
теге әйдә бу гөнаһ кылалар дип. Шайтан безгә килә икенче мәсьәлә белән. Шайтанның ике фитнәсе бар. Ул безгә ике юлдан керә. Беренче ул шәһвәт фитнәсе. Кешене шәһвәт аша керә. Шәһвәте аша керә алмагач, шәһвәт ягъни менә акча, хатын, кыз, дәрәҗә, һәм башка мактану һәм башка бит инде. Аның аша керә алмагач, ул кеше дингә киреп китә бит инде. Намаз укый, шайтан керә шөбһә белән. Аңа шөбһә сала башлый. Аңа икенчел булган мәсьәләләр белән аны мәшгуль кыла башлый. Пәйгамбәр алейһиссалату вассалам әйтте, исламның иң күркәм кыяфәте ул да булса, үзеңә кагылмаган эш белән шөгыльләнмәү. Нәрсә миңа кагыла? Миңа кагыла конкретный җәннәт. Миңа нәрсә җәннәткә китерә? Намазым бар, 5 намазым. Миңа намазын теге рәвеше буенча йөрмим. Мин иң тырышым намазны шын күңелдә укы турында. Үз вакытында шын күңелдә укы турында шу. Минем әти-әнием исән сау, җәннәт капкан шулар. Минем хәләл җефетем багларым бар. Минем бул бурычым. Мин хезмәттә эшлим. Мин саат 8-дә эшкә китә тиешлемен. 5-тә эштән китә тиешлемен. Мин тегер вакытын үтәргә тиешлемен. Менә бу минем җәннәт капкан. Менә шу белән без мәшгуль булсак, инде без башка икенче мәсьәләгә игътибарыбыз китмәс иде. Инде мен теге акыйда укытучысы булар, бу сорау күп килә безгә мәдрәсәдә бит инде. Шуңа бу темадан теге күбрәк безнең актуальрак үзебезгә Аллаһ каршына булган бурычка игътибар итсәк идек. Инде менә ул кем булмакчы дигәч, ягъни ул киләчәктә кыямәт көне алдына киләчәк шәхес дип әйтергә түгел. Ул гади мөселман. Әйтә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм нәселеннән булып әйтелә мәсәлән. Бит инде ул гади мөселман кайсы мөселман берләштерәчәк? Шул гына. Ләкин ниндидер Аллаһтан килә торган пәйгамбәрдә түгел, дәйме? Ул мөселман берләштерә торган кеше була. Әмма Аллаһның хикмәтенә күрә Аллаһ Тәгалә махсус Иса алейһиссәламны исән калдырды. Һәм Иса алейһиссәлам ул үлмәде. Ул күктә, ул исән, ул фәрештә канатына тотынып төшәчәк. Дамаскта, Димашкның шушы Әйюби мәчетенә, Акманарлы мәчеткә төшәчәк иртәнге намаз вакытында. Һәм шу Мәһди шул имамнары, мөселманнарның Мәһди әйтәчәк Иса алейһиссәламга, әйдә безгә имам булып бас дип. Ул әйтә, юк. Сез бер-берегезгә имам, Аллаһ Тәгалә бу өммәтне шул хөрмәтләре дип әйтәчәк. Менә шушы мәгълүмат. Теге без әйтәбез, бу тема күп киреп китеп, без үзебезнең төп вазифадан китәбез. Менә шушы мәгълүмат булды. Без иман китабы гакыйда буенча Иса алейһиссәлам воскрес түгел. Иса алейһиссәлам кубарылды түгел. Иса алейһиссәлам ул исән һәм кыямәт көнендә дәҗҗал төшкәннән соң Иса алейһиссәлам төшәчәк. Без менә моңа иман китерәбез. Минемчә инде шундый нәкъ менә шушындый кыска җавап кирәк иде моңа. Артык теге кирип китмәскә, буталмаска, нитмәскә һәм без аны эшләдек тә бугай. Инде күчәбез икенче бер мәсьәләгә. Бала тугач аңа күз тимәсен өчен нәрсә эшләргә кирәк? Беренче 40 көн баланы күрсәтмәскәме? Бәти асырга ярыймы? Әлбәттә, без бит шуны заманда яшибез. Хәзер инде социаль челтәрләр, әйме? Без инде җәмгыять өчен яшибез. Бөтен нәрсә бар, бөтен кеше күрсәтәбез. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм бер хадисе бар. Теге 40 көнгә дигән сүзгә килгәндә, һәр ниғмәт иясеннән ниғмәтләрегезне башкарганда сер белән башкарыгыз. Чөнки һәр ниғмәт иясе көннәшенә. Ягъни аны көннәшәләр диде. Бала Аллаһ ниғмәте. Аллаһның бүләге. Сен нәрсәгә аны күрсәтеп бирисең? Әле безнең без бала үскән вакытта пеленка төреп үстерәгә бит инде. Хәзер инде чыккан вакытта инде носкила киде матур итеп чыгарабыз. Бит инде. Нәрсәгә син кешеләргә күрсәтәсең баланы? Балага иң төп күз тидерүче кеше ул әни һәм әти. Шунлыктан ниндидер бөти тагы әйберле тау ихтияҗы хоть нәрсәгә тагы бир, баланы күрсәтеп бирсең икән, әлбәттә күз тия. Әйме? Һәм инде беләбез бит инде ул 40-на дигән сүз төшенчә безнең халкыбызда 40 дигән сан бар. Ул мәсәлән күп риваятларда килә. 40 ул бер ияләнү чоры. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм 7нче көндә исем кушарга дип әйтте. Безнең бүгенге көндә ярый әле 7нче көндә больницадан чыгасың. Әле бит инде бала туды бит инде
икенче көн укушы була бит инде, бала шунда бит инде. 7нче көн дип әйтте. Ни өчен? Чөнки бала тернәкләре бетерә тиеш. Бала ныгып бетерергә тиеш. Бүген 5 көннән дә чыгаралар больницада бит инде. Бала ныгып бетсен, шиткесен китертмә. Әнисенең янында гына торсын. 40 хәтлек бала әнисе янында торсын. Тегендә моны күрсәтмә. Менә бу иң олы саклау чарасы. Әлбәттә инде ниндине бүтәне токсаң да, агач мында, миләш агачы менә сен токсаң да, аның берсендә файдасы юк, киресенчә кешегә гөнаһ була. Гөнаһ була, чөнки бөти сакламый. Әлбәттә, бердән-бер әйбер куярга мөмкин. Ул да булса баланың кеше караган вакытта баланың күзенә ала торган ниндидер бер күзне җәлеп итә торган бер төс. Нәлек мәсәлән, кара буяп куялар яки кызыл белән буяп куялар. Әйтәндә, яни күзен кеше күргәч, күзе читкә шуңа төшсен өчен. Әйтәндә, шушы мәгънәсендә. Шуңа менә баланы буяп чыгару турында сүз бармы инде? Иң төп кагыйдә ул да булса баланы сакларга, чыгармаска, дигәндә моны күрсәтмәскә әйтәндә. Һәм дә ниндидер бөтиләр кую, ниндидер анда миләш агачларын кую, ул дөрес эш түгел. Әйтәндә, ул инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям инде мәсәлән элек малларга куялар күз тимәсен өчен әйтәндә Пәйгамбәр саллаллаһу алдырып атыра кушты. Ул ширк гамәленнән диде, ул гөнаһ эшләр әйтәндә, шуларны куярга кирәк түгел. Мәсәлән, балага күз тигән, җылый мәсәлән, йоклый алмый ди. Әтияне нинди сүрәләр белән шкыра алаларны? Монда безнең инде гадәти Фатиха сүрәсе, Ихлас, Фалак, Нас сүрәсе ким дигәндә, әгәр дә күбрәк булса Аятль Курси, әйтәндә, шушы сүрә белән шкырга. Әлбәттә, монда теге гадәттә теге баланың күз тию дигән вакытта күз тию түгел инде, гадәттә аның яки әни нәрсәдер ярамаган ибр ашаган инде, әйме? Һәм шуның өчен чакыралар инде күз тигән дип әйтә. Ул нәрсәдә ашаган, эше орта мәсәлән, шуган борчлы мәсәлән бала. Шуңа теге монда кемдер сезләргә кирәк түгел, менә әти-әниләр бүген дагы китаплары бар, интернетта бар бүген көндә Әлхам, Кул-Хуллах, Фалак, Нас сүрәләрен алдың, һәм шуларны 3 мәртәбә, 7 мәртәбә, 5, 7, 11 күп мөшкәләсен шулай шөкер. Һәм дә шул вакытта мәсәлән дага китапларында бар, мәсәлән балан салган вакытта Я Раббым, сине сыйындырам, балам сыйынсындан Аллаһка тапшырамын, бузык сүзләрен, бузык күзләрен сакла дип әйт, дугалар бар мәсәлән. Менә шу дога белән без баланы тәрбияләргә бурычлыбыз. Инде кадерле җәмәгать, күреп торабыз, балаларыбыз безнең күз алмалары дип әйтәбез инде. Әлбәттә без аларга сакланып карарга яратабыз. Ничек кенә булмасын, сакланыйк, менә шушында булган хәзрәттән килгән киңәшләрне тыңлыйк, вагазларны шушы вагазланик, без дәвам итәбез. Инде сез сорау шушындый фикһ кайтып кала торган ваҗибне үтәмәгән өчен гөнаһ буламы? Мәсәлән, витр намазын укымасам, аңа кафарат кылыргамы? Инде мин үстим кафарат бер мәсьәлә, мәсәлән, йоклап калдык ди, мәсәлән, төнлә укырмын дип калдырдың витрны, инде иртәнге намаз вакыты кергән, менә аны каза кылдырам мәсәлән. Тагын бер сорау. Әлбәттә, бу Абу Ханифа мазһабында ул айрыша ихтибар ителде. Пәйгамбер алейһиссалату вассалам айрыша ихтибар иткән амәлләргә ваҗиб дигән хөкем кертелде. Ваҗиб ул фарыз түгел, әйме? Һәм дә сөннәттә түгел. Сөннәттән югарырак, фарыздан түбәнрәк. Шуңа күрә, мәсәлән, сөннәт намазлар кала икән, алар берсе дә каза кылынмый. Әмма ваҗиб намаз кала икән, мәсәлән, витр намазы дип әйтәбез инде, ул инде каза кылына. Шул бар, мәсәлән, бездә гаит намазы ваҗиб мәсәлән, ул каза кылынмый инде. Без киләбез, укыйбыз, өлгермә дигән, ул инде кылынмый мәсәлән, инде. Шуңа күрә дә ваҗибне сөннәттән караганда югарырак күрү дигән мәгънәсен аңлата. Инде аеруча сорауда безнең витр намазы турында барды. Шуның өчен дә безнең китапларыбызда кергән витр намазын ястү намазыннан соң уку. Башка мәзһәбтә витр намазы сөннәт. Калса, аңа каза кылынмый. Әмма Ханафи мәзһәбендә ул ваҗиб, калса каза кылырга тиешле. Ягъни, мәсәлән, сез әйткәнчә, йоклап калдың, төнлә укырмын калдырган идең, йоклап калдың, иртәгә намазга уяндың, инде иң элек витрны укыйсың. Инде витрны сөннәт намаз түгел, витр намазы каза кыласың, аннан соң иртәгә намаз укыйсың. Шуңа күрә дә менә шушы ваҗиб намазы каза кылына.
Шул сәбәпле, әгәр дә кешенең 100% төнне укуы кадгый түгел икән, инде ятыр алдыннан ваҗибне, витрны укып бетереп куя. Кемдер әйтте, укып бетерә кирәк. Инде әгәр дә төнне уяна икән, анда теге нәфил намаз укырга ярамый дигән төшенчә юк. Теләге бар ки укып алсын намазын. Менә шуны сорамакчы идем, кемдер әйтә, мәсәлән, мин витрны калдырам соңгарак, чөнки тәһаҗҗүд укыгач кына витр укырга ярый дигән ул кадгый түгелме? Юк. Ул мәсьәлә, әгәр дә кеше чыннан да 100% тәһаҗҗүдкә тора икән, бу чиракта әйе, калдырды, аннан витрны укып төгәлләп бетерә. Әйтендә, әмма ләкин 100% түгел икән, Ойтинен нәфил намаз, ойтинде. Әмма сен әле мин тәһаҗҗүд нәфил намаз, сүннәт намаз. Нәфил намазны укыйм дип, калдырам дип, син ваҗибне калдырасың. Шуңа күрә дә инде ятыр алдыннан ваҗибне укып төгәлләп бетереп кайтсаң хәерлерәк. Әйткәнемчә, илләмәгәр, әгәр 100% торачак булса, бу шартлар инде кичтерсәң була. Кайбер кешеләр шулай сорау ишеткән бар. Нигә алар мәсәлән укыйлар ястү намазын фаразын, һәм сүннәтен, һәм витрны укымыйлар. Ятыр алдыннан укыйм дип әйтә инде андый кеше. Бүләргә ярыймы дип сорау бирәләр. Менә ятыр шулай дип бүләргә ярыймы дигән сорау бирә инде алайса, чөнки кемдер менә бөтенләй бер бергә укырга кирәк дип уйлыйлар. Комплексны. Мәсәлән, син хәзерге вакытта ястү икән, син шунда укырга тиеш, сүннәтендә шунда укырга тиеш, ваҗибендә дип кирип калган бер ни бар. Бар шундый динебездә шундый бер кагыйдә. Кагыйдә дип инде шундый бер тәртип бар, гомуми халык тәртибе бар. Бар индивидуаль һәркем үзенә ул планканы күтәрә ала. Мәсәлән, менә бездә Гыйбадат ислами китабында килгән мәсәлән дуалар, мисал өчен салават раббана килә. Пәйгамбәр саллаллаһу хадисенә килә, анда башка дуалар да бар. Мәсәлән, намаздан соң нисә укыра дигәндә, субханаллаһ хәмдә 3 тапкыр 33 мәртәбә зикр әйтәбез, аятул курси һәм тaqabbal дуасы. Бу минимум. Авам. Бу гомум менә бүтән кеше без мине сәшим дигәч, менә шул алдым булды. Һәм аннан соң сәшләргә әйдә бар закат түләргә эшендә бул. Әйме? Бетте, син бу вазифаң үтәлде. Син төп менә намазның төбен үтәдеңме дигәндә, әйе, син намаз фарызын укыдың, азан әйттең, сүннәт әйттең, намазын укыдың, сүннәтен укыдың, инде зикрны әйттең, һәм шулай Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм соргач, я Расулуллах, иң ишетелә торган дуга кайчан дип әйткәч, Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм һәр йөкләтелгән намаздан соң диде. Вайса бүген тәсбихтарда чыгып китә. Дуга вакыты. Менә тәсбихтардан бетердең, бер аят укып, дуга кылып куй. Дуга кылып куйдың, эшеңә чыгып кит. Әйнсе олы яшта. Син вакытың бар, төнне йокламыйсың. Төнне 2-3 мәртәбә чыгып керәсең, бәдәрәфкә, әйме? Алай булгач, син әз генә инде менә моны үзеңә өсти аласың. Планканы күтәрә аласың. Шуңа күрә дә без кешегә менә булай тиеш дип әйтмәйбез. Менә без Гыйбадат ислами китабында гади генә планка бирелгән, менә шуны әйтәбез. Бу гомумән. Ә инде өстәмә, әйе. Анда син өстәмә уйтрны соңра укырам ки, нар битендә аңлары кирәк. Мәсәлән, кемгә ничек? Әгәр дә кешегә мәсәлән, мәчеттә ястү укыды, уйтрны кайткач, өйендә тагын әле аулакта, тагын да менә бирелеп, менә рухи якта, менә тагын да кыйммәтлерәк итеп аннан укылай икән. Әйе, бу чакта әйе, кайткач ятырына укы. Әмма ләкин син ятырына алып биткәч инде тиз генә укып куясың икән. Шуңа инде син мәчеттә сүннәттән соң уйтрны укып төгәлләп куй. Бу син көндәлек вазифаңны төгәлләп куясың. Шуңа бу гомумән, гавам, ягъни гомуми халыкка инде ястүдән соң уйтрны укып төгәлләп куябыз. Бу гомуми кагыйдә. Ә инде кем телик анысы инде үзенеке, ләкин инде аны йоклап калса, бу үзе өчен җавап бирә. Инде без сорауның беренче эшне кабаттан кайтыйк әле, менә ваҗибны калдырсам гынах буламы дип сорау бирелгәндә, инде мин теге киңрәк сөйлисем килә, бар фарыз, бар ваҗиб. Алар нәрсә белән аерыла? Мәсәлән, теге икесен дә үтәргә тиеш дип әйттек инде, ләкин мәсәлән азрак кына аерыла. Берсен калдыргач нәрсә була, берсен калдыргач нәрсә була дип әйттек инде. Алайса, сез әйттегез, сүннәтне калдырган кеше берсен гынахы юк дип әйттегез. Бу шаракта инде ничегрәк була? Бу фақат Абу Ханифа хәзрәтләре мәзһәбендә генә фарыз, ваҗиб аерыла. Башка мәзһәбтә ваҗиб дип атала фарыз. Абу Ханифа хәзрәтләрендә гамәли яктан икесе дә тиеш. Әгәр без безнең телгә тәрҗемә итсәк, фарыз
тиеш гамәл. Ваҗиб тиеш гамәл. Харам тыелган гамәл, макрух тыелган гамәл. Запрещено обязательно. Бу гамәли яктан икесе дә үтәлергә тиеш. Ак һәм кара дип кенә әйтә бу чакта аңлап булыр иде. Менә үтәргә бетте. Пәйгамбер алейһиссалату вассалам вакытында бит инде сорамады, я Расул, бу фарызмы, ваҗибме, сөннәтме сорамадылар. Пәйгамбер әйтте, үтәделәр. Пәйгамбер үшәде, аны кабатладылар. Аермасы нәрсәдә? Аерма фақат гакыйда мәсьәләсендә. Фарыз ул шундый гамәл, кайсысы Куръан белән, кайсысы аерым Пәйгамбер алейһиссалату вассалам фарманы белән билгеләнгән. Аны кеше инкар итә икән, бу фарыз түгел, үтәми түгел, ә инкар итә, кабул итми. Итә икән, бу чиракта кеше диннән, ислам диненнән чыга, мөселман булудан туктый. Әгәр дә ваҗибне кеше, бу ваҗиб түгел, бу мәҗбүри түгел дип әйтә икән, бу чиракта бу кеше гөнаһлы була, чөнки ул тиешле гамәл, әмма ләкин диннән чыкмый. Yani faqat qabul итү ягыннан гына бу аерыла. Гамәли яктан алар икесе дә үтәләр тиеш. Шуңа да ваҗиб, витр намазы ваҗиб булгач без инде аны без каза кылабыз. Әмма ул 6нчы вакыт намаз түгел. 6нчы вакыт намаз ул 5 вакыт, бу фарызы 5 гына. Шул вакытта инде без ваҗиб булган 2 гаит намазын шулай үтибез. Үтибез, каза кылмыз бит әскәгәни. Менә шуның өчен дә бит инде менә гаҗәйп бит, субханалла, Аллаһның рәхмәте. Менә безнең Урта Азия ягы, безнең бабайларыбыз шушы ваҗиб, башка мәзһәбдә ул сөннәт гаит. Ханафи мәзһәбендә ул ваҗиб. Һәм шуның өчен кеше мәчеттә намаз укымаса да, әмма гаиткә килә. Менә шул сәбәпле Мәскәү урамнары тула шушы ваҗибны үтәр өчен. Әгәр сөннәт булса, алар ялу. Бер кемдә бармас иде. Менә ихтияҗ туа, мәчеткә кирәк. Мәчет кирәк, ихтияҗ туа. Шуңа күрә тәгә ваҗиб гамәл инде без анда бара тиешлебез, ләкин инде шушы гаитнең митин шарты аның шушы җәмәгать белән бергә бер урында уку. Тәгә аерым укылмый. Витр намазы аерым укыла. Бу инде аерым җәмәгать бергә укылгач инде бу чиракта инде бу җәмәгатьтә укылды икән, син аны өлгермәде икән, инде өстеннән чыгып инде ул каза кылмый. Тәгә аңа каза кылынмый. Инде минемчә әзрәк кенә фикъ мәсьәләсенә кирип киттек. Шул вакытта аермасы булды. Менә акыйда ягыннан да аңлатылды. Ни өчен шулай икәне, әгәр дә әле сораулар калган булса, әлбәттә тәгә ничектер. Аңлап бетермәдем дип уйласагыз, тагын да тирәнрәк аңлатсыннар әле дип сорасагыз, экранда да күргән адреслар бар. Юллагыз, иншалла җавап кайтара тырышабыз. Без инде дәвам итәбез сездән килгән алдагы сорау. Закатны бары тик артык акчадан бирергәме? Әллә елына нисап күләмендәге хезмәт хакыннан да бирергәме? Закат малына килгән вакытта Аллаһ Тәгаләнең кануны иң гадел канун. Коръан буенча карасак, кеше 3 төрле, мал ягына караганда кеше 3 төрле була. Беренче кеше асыл хаҗәткә ия булган кеше. Ягъни түбәсте бар. Йортка кирәкле булган түбә асты, отопление тәрәзә, мен шушыңа ия булган кеше. Бу асыл хаҗәткә ия булган кеше, бу фақир. Аны аермасы бар калмаста, кем мискин, кем фақир дигән, хәтта мысы булмаган кеше инде ул теге нищий, ягъни ул инде мискин, ягъни шул дәрәҗә. Бит инде бу асыл хаҗәткә ия булган кеше. Йорты бар, түбәсе бар, сәвит машинасы бар, күгәргән, әйме? Теге машина бар. То есть обзары бар, теге бер, ягъни бу кеше асыл хаҗәткә ия булган кеше. Бу кеше садака бирә тиеш түгел. Фитра садакасын бирү, курбан чалу аны өстендә тормый. Һәм киресенчә ул закат садакасында, һәм фитра садакасында ул ала. Икенче төр кеше асыл хаҗәттән тыш, аның бар яхшы машинасы 1 миллионлык. Аның бар яхшы капкасы, аның бар йортында 40 меңлек телевизор тора. Әйме? Ягъни менә шушы йортында буны өстәмә менә җиһазлар, аның бәясе 85 грамм алтын. Быел инде 400 меңнән артык. Бит инде шушы суммадан җыела икән, бу чиракта шул вакытта үзе янәшәсенә мәсәлән теге шушы көмеш нисабы белән безнең 40 мең акчасы бар икән мәсәлән бит инде, бу чиракта бу кеше фитра садакасын биргә тиеш һәм курбан чаларга тиеш. Әгәр
аңа исә кемдер зәкат садақасын бирә, ул кеше аларга ярамый. Фитра садақасын ул кешегә аларга ярамый. Бу инде урта хәлле кеше дип атала. Инде өченче төр кеше, бу кешенең менә бу машинадан тыш, бу артык өстәмә малдан тыш, аны бар тагын үсә торган малы. Махсус үсә торган мал. Бу алтын, көмеш, бу акча, кыйммәтле кагазлар, доллар, евро, анда акциялар һәм сату малы. Мәсәлән, сатырга таба кибетен товарлары бар, яки мәсәлән, менә бүген сатырга дип әзерләп куйган фатиры бар аның, әйме? То есть сату малы, товар дип әйтәбез, әйме? Менә шушы әйберләрнең суммасы, бәясе, шушы нисапка, 400 мең артык суммага җитте икән, моңарча җитмәде әле, менә җитте икән, бу кешенең безнең теләгенә счетчик кабына. Әле бу кеше зәкат түләми. Бу кеше инде зәкат елына керде. Бер ел үтә. Бер ел нәрсәне аңлата? Бер ел хавл дип атала, бер ел аңлата. Димәк, бу кешедәге бу акча, бу хәзер бу стабильныймы, туры әйткәндә? Бу инде тотырыклы, байлы. Яки менә берәү миңа шалтыратты, хәзрәттәй үткән елны. Бит инде дәүләттән һәр бала 10 мең акча бирелде. Ике кеше шалтыратты. Берәү әйтә, бер хатыр шалтырата. Беренче аңлатып китәм инде. Айта, хәзрәттәй акча бар ди. Һәм без корбан шалт ишмәк мондай. Корбан айтылдан 3 бала 30 мең акча бар. Бер карады бит нисап. Көмеш мишә тур килә. Шуны әйттем, әйтәм, карагыз. Мәсәлән, үзебездә мәсәлән акча булмаса да бар корбан шалт тырышабыз, бурыч каласын да шалабыз теге. Бәрәкәт алыр өчен. Әйбәт инде аның бәрәкәте бар. Әйтәм, менә кирәк әйбер булса, әйтәм, бурыч калып акча аласыз бит инде, әйтәм, әйбер аласыз бит инде. Шуны теге хатын телефон тыягына җылап җибәрде. Безнең минем 2000 хәтлек кыйммәтле күлмәк алганым юк ди. Ник алмыйсыз балаларымны мәктәпкә әйбер аларга саклыйм ди. Юк, әйтәм, сезгә корбан шал ваҗип түгел бит. Акчасы бар бер караныш, әйме? Әмма ләкин балаларның акчасы бу балалар мәктәп алган әйбер саклый. Икенче достым шулдарда казаты авырып биттем, тагылар әлде, әйтәм, не корбанга әйтәм, корбан шалла, әйтәм, дага кылат иткәч, юк, хәзер бу ел мин бурычка кирдем ди, кухняга ремонт кертек ди, мебельләр алдык да инде, шуңа бурыч булгач инде бу ел мин тиеш түгел дип калдырдым ди. Сүктем, әйтәм, ничек инде әйтәм. Кухняга ремонтны кем кертәм әйтәм. Акчасы булмаган кеше кертәм, акча булган кеше кертәм. Ничек ялмыйча корбан шалмыйсың дип әйтәм, аңа бурычы бар, аңа шаларга куштык мәсәлән, әйме? Бу ханымга юк, син истә тормый дип әйттек. Ягъни керә мәсәлән, мат капитал булып кеше акчасы әйбит инде. Алды акчасын. Аны ярты миллион булар мөмкин мәсәлән, әйбит инде. Ул кирде дә битте. Шуңа күрә дә 1 ел үтә. 1 ел үткәч, менә әйтик мәсәлән, кирде акча июнь аенда. Киләсе июнь аенда хәзер тагын карыйм, үсә торган малны. Шушы нисапта бармы, юкмы? Ел уртасында ул минус миллионга чыгып китәргә мөмкин, яки минус плюс 10 миллионга күтәрергә мөмкин. Аны карамый, аннан чи уявын карамый. Игътибар итәс 1 ел үткәч. Менә шу 1 ел үткәч санап карый. Нисапка җитте икән, 400 мең артык килде икән. Менә әйткән санаган үсә торган мал, менә 1 елдан соң менә шушыннан 40тан 1 өлешен ул инде закат дип чыгарып тиеш була. Нәмә гадел. Бу шинаны менә бу кеше 1 елдан акчасы булды, 1 елдан акчасы булды. Бу кеше инде бай дип атала. Бу закатны чыгара. Инде бик шундый тәфсилле аңлату булды минемчә. Бәлки, әлбәттә, закат темасы ул теге. Менә без монда аңлаттык та бетте дигән сүз түгел, ул чынлыкта зур тема. Ник дигәндә, чөнки ул ислам диненең үзе бер нигезе булып тора дип әйтгәндә, ул аерым бер зур тема, фикх темасы дип дигәндәй. Ләкин шулай да нак менә сезнең сорауга җавап табылды минемчә, һәм инде шуңа күрә сезнең рөхсәт белән мин күчәм икенче сорауга. Инде шушы сорауны бирер алдыннан исегезгә төшереп китәсем килә. Без сездән килгән сорауларга, сездән ихтияҗыгыз булган сорауларга җавап табарга тырышабыз. Шуңа күрә ничектер теге нак менә үзегезне борчыган сорауларны язсагыз да була. Без аларга тырышыбрак, тәфсиллерәк җавап кайтарга тырышыбыз. Инде менә борчу дигән мәсьәләдән без инде бүген балалар темасын күп күтәрдек хәзрәт. Балаларга менә кайчан дин турында аңлату турында да сүз булды. Менә балага кесе акчасын бирергә ярыймы? Ул менә шитләрдә бит шундый танылган әйбер, карманный деньги дигән әйбер бар бит инде. Бирергә ярыймы менә? Кесе акчасы дигән вакытта баланың тәрбия чоры 3 чорга бүленә.
Беренче чор ул 6 яшькә хәтлек, бу патша чоры дип атала. Бу баланы ничек дип әйтгәндә чәчәк бөресе кебек. Менә чәчәк бөресе ачыла, менә без яз көне хәзер инде карыйбыз. Аха, бу каплап тора, бу тагын алып куябыз. Ягъни бөтен мөмкинлек ачылса, чәчәк ачылсын өчен. Менә шушы балага патша чоры дип без аңа үзенең халкы ачыларга мөмкинлек ачабыз. Бу 6 яшькә хәтлек. 6 яшьтән соң 12 яшькә хәтлек башлана безнең була кыл тәрбия чоры. Бу инде теге педагогикада бар ул, һәм пәйгамбәр сүннәтендә бар. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, 7 яшьтә баланы намазга өйрәтегез, 10 яшьтә укымаса мәҗбүри вакытыгыз иде. Әйме? Ягъни Аллаһ кулы икән тәрбияләү, әти-әни кулы икән тәрбияләү. Шуңа күрә дә менә бу йорт хезмәтендә менә син бу шүп чыгардың, шуңа 10 тәңкә. Юк. Ул бала 12 яшькә хәле белергә тиеш. Бу минем вазифам. Мин әнигә бушка хезмәт кылырга тиешлемен. Менә шушы 12 яшькә бала акча бирәм. Әлбәттә, ниндидер әтинең мәсәлән, әни өстәмә ниндидер кәсебе бар икән, бизнес алып бар икән, шушы бизнеста әлбәттә анда эшләгән өчен бирергә мөмкин. Әмма йорт хезмәтендә өйдә әнигә булышу, әтигә булышу, менә монда инде ниндидер акча бирү дөрес түгел. Хәтта ятим балага бу вакытта акча бирү дөрес түгел. Әйтимчә, ятим бала бирү дөрес түгел. Ятим балага әлбәттә ярдәм кирәк, ятимә яклары кирәк, ләкин ятим балага ярдәм бирәбез ничек итеп? Энем, кил әле, анда капка төбендә минем кары илгән, кирәк бат әле. Ну, 5 минут кирәде, миңа 1000 тәңкә бирәм. Ләкин баланың күңеленнән сакалды, 1000 тәңкә каян керде? Эшләп. Икенче вакытта карыйгач киләме? Хәзрәт, капканда кар елан, кирәк түгел керергә. Бигәбәт, килде кирәде, мә тагын 1000 тәңкә. Әйме? Ягъни балага менә бу вакытта салына кыл, ягъни аңа каян керә. Әгәр дә аңа әзер акча керә икән, бу бала инде 80 яшьлек әби өстендә яшәүче сары корт булып кала. Шулай бер казыннан кайтам, бер кеше, бер егет утыртым, 27 яшь. Вот, зарланып китте, вот мен детдом баласы дигән масадан тегеләй менә кайттым, мен алдымда ди, мине тегендә нигә җибәрде, мен тәрбиягән әбигә кайтам инде, шунда ялтам ди. Бетем у тебя ноги есть, бетем, урысча егет инде. Сискәнеп китте инде теге. Есть ди. Бетем кулың бармы әйтәм синең? Бар ди. Бетем башың бармы? Бар ди. Күзең бармы әйтәм? Бар ди. Нәрсә зарланасың әйтәм? Иди работай. Эшлә. Аның менә шу вакытта теге ятим дигән фикер калган. Һәм бүген дә һаман да ул шу 80 әби өстендә ятмакчы була. Уялмыйча. Әлбәттә, Аллаһ Тәала сынау биргән. Әлбәттә, авыр балачак булган әйбәтен сүз дә юк. Әмма ләкин сиңа 27 яшь. Сиңа тормыш алып барырга, син ир алып барырга тиешлесең. Шуңа күрә дә менә бу теге кесе акчасы дигән сүз, ул инде өйдәге хезмәт өчен түгел, әти-әнигә хезмәт өчен түгел, улан бирә. Һәм кесе акчасын бирәбез өчен, әйдә менә улан барабыз мәчеткә, менә улым мәчеткә садака сал. Менә кесе акча шуңа бирәбез. Менә шулай итеп без аны тәрбияләргә бурычлыбыз. Инде кызганычка каршы әле сораулар күп калса да туктатырга мәҗбүрмен, чөнки чиккенә булмасын. Гомеребезнең дә чиге бар, бу дөнья чиге бар, безнең программада чиге бар, шуңа күрә инде әгәр дә өлгермәгән булсак, кабаттан яза аласыз. Бәле бу сораулар берсе дә югалмый, без аларны иншалла киләсе тапшыруларда биребез. Бүген исә монда килеп менә шушыларны аңлаткан өчен, күрсәткән өчен, мисаллар белән, тормыштан мисаллар белән аңлаткан өчен Аллаһтан рәхмәте булсын. Бүгенгә инде саубулашабыз. Кызганыч. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Алла рахмәт булсын, инде хәйрле эшләр булсын. Амин иншалла булсын. Инде сезгә дә без хәйри юллар теләп калабыз. Рәхмәт булсын. Кадерле тамашачыларыбыз, сез әле генә имамнан сорыйк тапшыруын карадыгыз Хозур ТВ каналында. Бездән соң да әле бик күңелле, кызыклы тапшырулар булачак. Шуңа күрә бездән аерылмагыз. Инде без саубулашу алдыннан искә төшереп үтәбез. Менә экраннарда күреп торасыз безнең адресларыбызны, шуларга юллагыз. Алла бирсә, шушында хәзрәтләребез белән җавап табарга тырышырбыз. Инде әлегә дип кенә саубулашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.